mingga kadar Tübenkamada yıl sayın şırşı bayramların Rus tilinde gene uzduraydık. Bu yıl biz şehir parti komitetine jynaldık da, eydagiz jigitler sof tatar tilinde bir şırşı bayram uzdurup qarıyıq әле şehir күләмендә dedik. Кайсы гына өлкәдә хезмәт куйса да, Шәмси Закиров татарлыгын алга сөрә, милләт дип яши. Ә һөнәрләрне ул еш алыштырган. Һәр җирдән кырт кисеп, күперләр яндырып китә. Халкы шундый. Тик бу тәвәккәллек артында никадәр эштән генә уйланып янып йөрүләр. Борчылулар яшеренгән. 2012 елда бөтен эшен ташлап лаеклы ялга чыга. Без аны Казаннан ерак түгел, Биектау районы Чыршы авылыннан эзләп таптык. Saf tatar babası tatarlar tapşırıyor. Шәмси абый җәйне Чыршы авылында, кышны Казанда үткәрә. Монда килүләренә дә инде 14 ел үтеп киткән. Элек биредә чүп үләннәренә баткан кыргый урын булган. Хәзер җәннәт бакчасы ясаганнар. 40 суты җирендә төрледән төрле яшелчә, җиләк җимешләр үстерәләр, агачлар утыртканнар. Кичәге җаңгыр бигрәк файдага берди инде. Бөтен нәрсә бар, нәрсә кирәк. Теплица шетуланда помидор, кыяр, бурыш аларын чәчәк аталар. Монда бәрәңге. Шәмси Закир тумышы белән Мамадыш районы Шәтче авылыннан булса да, анда инде нигезе юк. Әти-әнисенең ылгайып тапкан баласы ул. Шуңа да иртә ятим кала. Казанны бик яратса да, сала баласын табигать җир эшләре тарта. Озак кына йорт эзләгәч, Рабит абый Батулла артыннан Чыршыга килә. Монда тоже 50 ел бергә Рабит абый минем остазым, укытучым. Бөтен мунча ташының нигезе Рабит абыйдан. Менә ул мине монда 14 еллык алып килеп, шушында төпләндерде. Шушы үзенең авылына дип әйтегәндә. Менә монда каршыда Ульянны без төпләндердек. Менә яшел йорт агач йорттаныкы ул башта шуны алды. Князева без йорттаныкы, ана арт якта безнең икәдәр мунчасы бар әле. Чыршы кечкенә генә авыл булса да, биредә бик күп танылган шәхесләр яшәгән. Мисал өчен заманында язучы Рөстәм Кутуй, композитор Мәсгүдә Шәмсетдинова, җырчы Ринат Ибраһимов бу якларны үз иткән. Бу хәлгә дә Шәмси Закирның үз фикере бар. Менә шунда булып килеп җитә, әшәке булып җашын, дубыр шатыр килеп. Икегә ярылыга китә. Давыл да керми монда, әшәке җаңгырлар да керми монда. Каядыр Дүбиязда боз жауган дип кайтып сөйлиләр. Бездә боз юк, нормально. Менә инде изге урын бу. Менә бу ике каеның исемнәре бар. Тегесе Галия каены, монысы Шәмси каены. Әнә шулай Галия апа белән иң яшәгәннәренә дә инде 50 ел. 19 яшендә Хәй Вахитның «Беренче мәхәббәт» дигән спектаклендә бергә уйныйлар. Шәмси апа Тәлгать, Галия апа Рәхилә ролендә. Шул вакыттан бирле аерылгысыз. Бик карады мине, баласы урынына карады. Әни урынына да, хатын урынына да, сеңлекәш урынына да, сөйәркә урынына да, Галия булды инде ул якта. Үз артыңнан дугачы калдыру кирәк ди Шәмси абый. Бер малай, бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Алар турында горурланып сөйли. Икесе дә белемле, бик тырыш кешеләр булып җитешә. Оныклары да югары үрләргә ирешкән. Менә бу картина мин. Бу бәләкәй Шәмси була. Моны ясады минем кызым Алсуның кызы, олы кызы Миләүшә. Шәмси Закиров оныклары белән кинәнеп яши. Балаларын үстергәндә исә гел юлда булган. Алар әтисен күбрәк мәдәният йорты сәхнәләрендә генә күргән. Мунча ташы эстрада театры белән Татарстанның, Россиянең бөтен шәһәрләрендә диярлек булалар. Ул Казандагы Рабит Батулланың Шаяннар һәм Тапкырлар мәҗлесе үрнәгендә барлыкка килә. Театрда тормыштагы тискәре күренеш гамәлләрне ачып салалар. Берсеннән берсе үткенрәк темаларны мунча ташында кыздыралар. Хәзер дә ул сәяси темаларга мәзәкләр ярата. Карга утыра агач башында куян узып бара. Хрет, икәргә бара инде, деловой. Карга күрә. Шә утырасың? Юкны башка уздырып утырам әле инде кара. Син юкны башка уздырып утырган нишләп мин җигрәп җәргә диш. Мин дә юкны башка уздырып утырыйм әле диде, аягын бәкләп. Агач төбенә утырабы. Күзенә утыра, бер вакыт авыш узып бара мылтык тоткан. Куян ти утыра. Шал куян атада, кулагын эләктерә, күтәрә дә китеп бара. Стен карга кычкыра. Кар, җүләр. Юкны башка уздырып утыру өчен стә утырырга кирәк дип әйтте ди. Баласы кебек үстергән, якын иткән театрын хәзер карамый да икән, ялгыш кына телевизордан күрсә дә сүндереп куя. Һәр җирдән вакытында китә белергә кирәк ди ул. Үз-үзенә бик таләпчән. Гомер буе шундый булдым, туганда ук картаеп тудым ди. Классик музыкаларга мөкибән, эш пышканда Коръән укый икән. Дуга миннән калмый, ул мәңгелек дуалар. Аны үз телемдә дә укыйм, гарәпчә дә укыйм.
Алар шул Фатиха сүрәсе, кул хуаллалар, берничә генә шул ниләр, азан, тәкбирләр. Бөтен тормышы җитәкче урыннарында үтсә дә кырыс булырга өйрәнмәгән. Кешегә каты бәрелә алмый. Гомерендә 2 тапкыр кызып киткән. Әле дә шуны онытмый. Гомумән, аны талаша белми диләр. Гайрәте чиксә, эндәшми, сөйләшми генә. Таң атада кич була инде, менә шул минем тормыш. Бүген дә көн узды дип ятам мин җокларга, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип әйтергә кушкан үләр алдыннан. Мин җокларга жатканда әйтеп ятам шуны. Бәлки иртән тора алмам. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип. Менә шуңа күрә бу тормыштан күптән туйган, тыныч, әкрен генә яши торган адәм баласы. Яшь вакытта нәрсә ниятләдем, барысына да ирештем. Иң мөһиме, мискин булмадым ди. Үткән тормышыннан бик канәгать. Шәмси абыйның инде 18 ел хастаханәдә дә булганы юк. Тагын күрешергә язсын. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Биектау районы.